Вот 33 буквы. Нет, ребята, у нас в татарском языке сколько букв? 42. Сколько? 42. Ускенем. У. Жаухар. Ш. Домой придете, булбулом споете, ой, булбулом. Балаларына шақырып, міне, алар белән туган телдә сөйләшеп, туган теленең матурлыгын, көчен аларга күрсәтү. Мондый чараларның файдасы мәктәптәге дәресләргә караганда берничә тапкырга артыграк. Ни өчен дисәң, бала гадәти булмаган ситуацияда күбрәк нәрсәне утып кала. Менә игътибар иттегезме икән? Мин инде шушында кияш китап, китапханәче, китапханә дигән сүзләрне хәтта яңа сүз өйрәнегез әле менә безнең битендә майдадыр дигән сүзнең әле кадәр термин буларак сүз юк ул. Әле безнең әдәбиятта да юк. Мин менә шушы сүзгә менә татарча сүзне уйлап таптым. Ул турыда бер зур әкият яздым. Чистабул дигән бер сүз бу чистабул. Мин инде балаларга менә кертеп җибәрдем. Алар койталар бүген без менә чистабул дигән сүзне беләбез. Баш күп сүз әйтергә тырышмыйм. Әзрәк булсын, ләкин утып калсыннар. Безнең татар телен саклар өчен, киләчәккә алып бара өчен төп нәрсә җитми безгә. Бөтен хикмәт тә шунда. Төп нәрсә җитми. Безнең милли мәгариф системабыз юк. Әгәр дә милли мәгариф системасы булса, балалар бакчаларыннан башлап, мәктәптән беренче сыйныфтан башлап, югары уку йортлары кертеп, хәтта ВАК югары академияларын кертеп булсынча милли мәгариф системасы эшләсә, безнең бүген сөйләнгән, кычкырган бер проблемабыз да булмас иде. Бер вакытта да милли мәгариф системасын бер генә халык та икенче бер телле дәүләткә тапшырмый. Без көтәбез, өмет итәбез. Россия дәүләте шынлап да халыкларның телләрен сакларга, кирәклеген халыкларның мәгариф системаларын кабаттан кайтарырга, мәгариф хәтта газета журналларын барсында кабаттан кайтарырга кирәк икәнлеген, безнең төп проблема хәзер матбугат проблемасы. Әйтик менә мәсәлән, мин берничә ел буенча эшләдем Сөембикә журналында, башта Азат хатын иде ул, көченче рында 2,5 миллионга якын тираж иде. Хәзер уйлап карагыз әле, 2,5 миллион тиражны бөтен татар матбугатын җыйсаң да 2,5 миллион түгел, 100 меңне җыя алмыйсың. Ә менә шунда килеп утырдылар да сорау бирәләр. Мин телевизордан гына карап утырдым, сүз дә юк. Карагыз әле, һәм бер генә сорау да юк. Әйтерсең лә матбугат өлкәсендә бернинди проблема юк. Бар да шума гына. Һәм Сөембикә журналының баш мөхәррире сорау бирде. Мин аны инде ничектер кичерәм дә, гафу әйтәм. Сез әнигез янына кайтып бирүсезме ди? Әлбәттә шулайдыр. Ләкин бу матбугат чарасының проблемасы түгел. Шушы 176 кеше катнашкан, 176 җитәкче катнашкан җирдә татар матбугаты, гомумән Татарстан матбугатының бер проблемасы күтәрелмәве мине таң калдырды. Бу җитәкчеләр куркытылганмы? Кирәкмәгән сорау бирсәләр эшләреннән куып чыгаралармы? Мин менә шушы турыда уйладым. Булай демократияның, ирекнең булай кысылуы белән без берничек тә хакыйкатькә хезмәт итә алмыйбыз. Ялганга хезмәт итәргә тотындыңмы? Демәк, инде монда регресс җәмгыять кирегә китә дигән сүз.